Чир белән бәйле иң әһәмиятле препаратлар антибиотиклар, противовирусныйлар счетлана. Бүгенге көндә кытлык бар антибиотиклар белән, противовирусныйлар белән, әмма берсен берсе алыштыра торган препаратлар булып тора. Бөтенләй өзелгән юк. Менә амоксиклафлар бар, антибиотик төрле дозаларда була. Флемоклав антибиотик наличиедә. Күбрәк инде хәзерге вакытта арбидол белән азитромицин сорыйлар. Азитромицин урынына амоксиклав, аугментин препаратлары бар. Иң әһәмиятле препаратлар вируска каршы противовирусный препаратлар. Арбидол моңынчы булды, бер атна бездә уже өзелде. Аның урынына җитәрлек күләмдә Кагацил бар. 10 таблеткалы, 20 таблеткалы, 30 таблеткалы ана өелеп тора җитәрлек. Ингаверин препараты противирусный иң яхшылардан чутлана. Ысулы бик җиңел, көнгә берне генә эчәсе, бер атна 10 көн эчәсе. Детский доза да бар, балалар дозасы, олылар дозасы да бар. Номидес әле моңынча гел җитәрлек күләмдә булды. Хәзер әзрәк кимеде, кайтырга тиеш. Номидес орбиталарга караганда күпкә яхшырак эшли, осельтамивир составы. Һәм инде менә кыйммәтле алар бөтенесе дә. Әмма орбиталга караганда боларның бер курска, дәвалау курсына 500 сумга арзанрак чыга орбиталга караганда. Борынга тамызырга грипп фиран бүгенге көндә бетте. Иртәгә килергә тиеш. Килә, бетә, килә, бетә. Постоянно наличиедә булып тормый, но әкренләп килеп тора ул. Ну, менә бүгенге көндә бездә җитәрлек күләмдә биферон мазе бар. Ул шул грипп-ферон кебек, составында интерферон мазь формасында. Болар бар. 8 сумнан хәзер, вакытында 40 сумга кадәр күтәрелгән, и хәл 8 сум маска җитәрлек. Перчаткалар бөтен төрле размерыннан да җитәрлек күләмдә бар. Бөтен вирус керә торган җир борын аша күбрәк керә бит инде. Борынны юдыра торган тозлы сулар бар. Диңгез сулары дип атала ул. Аквалор, Аквамарис. Менә болар бөтенесе дә наличиедә бар. Без үзебез эш урынында һәрвакыт менә дежурный тора ул, юдырабыз. Кулларына, борыннарын һәрвакыт юдырабыз. Моңынча Аллага шөкер сакландык, Алла бирсә алда да сакланырга язсын. Алар бар. Эксидиннар бар. Дөрес, спиртлысы уже апрель аенда бетте. Шуннан соң спиртлысы бер дә кайткан юк. Поставщикларда юк булыр, гексидин. Бүтән аптекаларда ул 40-50 сум, безнеке менә 14 сум 50 тиен. Бәя белән чагыштырганда да кулай. Водород перекисе тоже ана 13 сум 50 тиен. Җитәрлек күләмдә алар бездә бар. Бер вакытны теге кытлык булып алды, чөнки сорау күп элеккегә караганда. Асепталин. Чөнки нык әйбәт тәэсир итә шул вирусларга каршы хлор препаратлар һәм спирт препаратлары 70-90 градуслылар. Түбәнрәк градустагылар эшләми, ә мондыйлар әйбәт эшли. Асепталин җитәрлек күләмдә. Әмма инде башта менә март-апрель айларында караганда бәяләре төште. Хәзер менә 70 сум, 120-140 сум иде башта аларның бәяләре. Менә мондый бар. Лосьон үзләре үк тоже сиптерә торган. Шуннар бар, хлоргексидин белән. Үзебез гел шунда юынабыз. Бик уңайлы, кулны да корытмый. Антибактериаль эффект белән сабыннар бар. Оешмаларга алып куярга да була. Табып кайтардык, 250 сум булды, аннан 170 сум булды. Центральный аптекада 400 сумга саттылар шул термометрны. Электронный термометрлар кайтардык. Бусы менә Амронныкы, яхшы производительный, электронный детские, взрослые. Балаларныкы, олыларныкы термометрлар кайтты, бар пока әзрәк.